Яхшы матур фотоселфи ясар үшін дирис профиль сойлағанчы, дирис туклану режимі сойлагыз. Әгәр дә сойларга вакытыгыз булмаса, безнең телеканалны карагыз. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген фигураларына карап торсаң, чынлап та дирис тукланучы кызлар. Балык бистәсе кызы, җырчы Илҗүдә Госманова гадәттә кул чабалар безнең көндәшләре шулай гая. Һәм синең көндәшең, ягъни миннән уң якта бүген булачак Актаныш кызы Айгөл Мирзанурова. Həmidə görüb duram kızlar boş qul белән килмәгәннәр икесе дә, nəsədir алып килгәннәр истәлеккә. Я, изидә башлыйк әле. Менә булат мин монда килергә диеш, истәлек булып нинди бүләк калырга дип уйлаганда, нишләптер менә дуга, Аятел Курси дугасы исемә төште. Чөнки мин һәрбер эшне башлаганда дугадан башлыйм. Аятел Курсидән. Шуңа күрә сезгә дә миңа да зур уңыш китерсен өчен Аятел Курси шамия. Бик зур рәхмәт безнең музейбызда урын алыр һәм әле бүген Һәм инде минем беренче чыккан аудио җыентыгымны алып килдем. Ул ничек булсам шулай яратып атала. Рәхмәт итегез. Ничек булса, шулай кабул итәбез әлеге бүләкләрне. 17 җыр кергән бу альбомга дип әйтик, зур рәхмәт. Һәм инде Айгөл шапкаттыр әле безнең әсәрдә алып килгән, бик серле күреп өлгермәдем. Безнең Актанышыбызда, Так, сезнең Актанышыгызда Рамил студиясы эшли. Рамил. О, Махсус сезнең өчен. Күрдегезме? Инде артында Киеп куясы килә моны. безнең гаилә. Вау! Бу тормыш иптәшең? Һәм Минем балаларым, эш кызым. Субханалла, чәчәкләр арасында утырып торучы бер гөл диярсең. Һәм шул Рамил студиясы махсус сезгә үзләре бүләк җибәрде. Бу инде теге реклама шартларына табылды бераздан, ялкынышлар. Менә җавап итегез дигән кебек. Бик зур рәхмәт Айгөл, чынлап та яхшы бүләкләр булса. Футбол кырмалай кисеп алды ягын мин үземә кайтып китермен. Артка ягын калдырырбыз монда. Һәм Краш студиясына истәлеккә менә бүләкләр әлбәттә үз урын алачаклар. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Бүләкләрегез, истәлекләрегез өчен аларны урнаштырабыз шундук безнең музеебызга. Кызлар, тапшырыбызның шарты буенча бирелгән менә бу ризыклардан, азык-төлекләрдән дип әйтик, сезгә инде ризыклар пешерергә кирәк. Пешереп мине түгел, безнең экспертыбыз, белгечебезне шаккаттырга. Һәм инде усыңнан тапшыру ахырындарак килеп, тәмин калып карап, син ризыкларның нәтиҗәсе яшәп, кайсыгызны яхшырак, кайсыгызны тәмлерәк, сыйфатлырак килеп чыккан дип әйтик инде. Бу шулай да, әйдә башлап кайсыгыздан, шундый тигез каты куркырга кирәк түгел. Ярар. Айгөлдән башлап, Айгөл нәрсә әзерлисең моны? Ит, диге. Мин бүген патшаларча ит әзерлим. Вай, патшаларча ит ничек була инде ул? Кыскача әйтеп аласың безгә? 2-3 сүз белән ничегрәк булачак? Суган белән фольгага. Нәрсә соңгы? Суган. Фольга алабыз, суган. Аннан соң шунда итне шулай куябызмы? Башта маринатлыйбыз. Так, турыйбыз трешаны без берәр Әйе, башта турыйбыз. Аннан маринадка салабыз, ясалган маринадка. Так. Суган белән бергә фольгага төреп пешерәбез. Маринадтан башка берәр салмый инде. Суган, ит кенә. Әйе. Ит яратам мин. Берсен кадәр һәм берәр төрле салат, шулай бит? Әйе. Диетический була. Диетический. Фигура саклый торган. Әйе. Я, инде син инде патшаларча ит ясый алмыйсың берничек тә хәзер, сиңа башка уйлап чыгара кирәк. Минем дә менә ит яратканга күрә, шундый пикантный, шундый ризык әзерлим. Ит белән ананас, сыр кушылган шундый ит әзерлим. Әйтте бу. Ит, ананас белән һәм сыр белән. Ананаслы сырлы ит. Әйе. Шундый ризык була инде ул безгә. Һәм салат. Салат инде безнең аны әйтик, көзге салат дип әйтәбез инде. Чөнки ингредиентларын барысын бергә
санап булмый, шуңа күрә кыскача әйтик. Кескенеп пешә торган. Әйе, ул астында булган барлык нәрсәләрне турап, шундый салат булачак. Алла бирсә. Алла бирсә. Кызлар тырышырга туры киләчәк. Инде бирсен Ходай сезгә ярдәм һәм ярдәм бирсен сезгә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны хәтта интернет кибет ашуда алырга мөмкин. Һәм тагын бер кызыклы моментка гына игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Кукмара савытын сыйлап алганда игътибарлап аның логотипына дөресрәге таба астына карарга кирәк. Һәр савыт астында фирменный логотипы бар. Бары тик сыйфатлы савыт сабагына алыгыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Я, кызлар, карап торып эш бармый, эшләргә кирәк. Сездән башлыйсыз иң беренче. Һәрбер зәдәе. Кулга пычак тотыпмы, итне эшкәртепме, кисепме, инде нәрсәдер башлыйсыз, эшлисез. Рәхим итегез, вакыт бара. Вакыт күп түгел. Ашарлык булсын, ями иң мөһиме ашарлык булсын. Монысы беренче чиратта. Я без инде сөйләштек, сезнең берегез Актаныштан дип, берегез Балык бистәсе. балык бистәсеннән Актаныштан хәтле килеп, мин әле беренче инде Айгөлгә әйтим. 3 кыз, я күрдем сразу футболкада. 3 кыз, алар кем белән калды? Үзләре генә. Үзләре? Үзләре. Илкәне карап калды инде. 12 Кичесенә 12 яшь. Улысына. Улысына 12 яшь. Кичесенә Иң кечесенә 3 яшь тула. Nasıl da rüzgar indi. Hem уртанчысы. Үзләре пешерә беләләрме менә сидә калдырып? Юк, мен пешереп китәм. Үзем пешереп Барсын китәм. зәдәп, әтеге жылыту, ниту, ансы. Ансын беләләр. Әйтәсен 12 яшьтә инде өйрәнергә вакыт ул кызга. Әйе. Пешерергә дә дим. Пешерәм. Миңа булышай. Шуша үзең ничә яшьтә пешерергә өйрәндең? Кияүгә чыккач. Әйбәт. Юк, менә күп кызлар кияүгә чыкканчы куркалар, чынлап та менә. Сөйләмәр, ой, пешерә белмибез, яисә анда яисә ирләре куркырга мөмкин, менә пешерә белмәстер, нитмәстер дип. Өйләнгәч, дөресә кияүгә чыккач, башыңа төшсә, башмакчы да буласың икән. Изидәнең гаиләсе инде бер ул, бер кыз. Әйе. Тормыш терәге бар, шулай ук. Әйе. Әйе. Гаиләм бар. Кияүгә чыкканчы менә. Пешерә беләсеңме? Әйе, мин беләсезме, өйдә пешермәдем, мине сразу ашханәгә куйдылар пешерергә. Мине сразу диңгезгә ыргыттылар. Белмәгән килеш пешерә белергә өйрәндем мин. Диңгезгә дигән бу кызык бу иншегә син бар. Әйе, мин беләсезме, Син хезмәт иттеңме әллә? җәйкене юк, җәйкене авылда тордым һәм мине менә шунда совхоз столовыйына, ашханәсенә пешекче итеп куйдылар. 2 ай шул апа белән өйрәндем аш та пешерергә. Ул миңа эш-печмаклар, камырлар куярга өйрәтте. Ул вакытта изләгәнче яшь. Миңа әле 17 яшь иде. Нимә кияүгә чыкканда син бик оста пешекче кебек бар шакларама дигән шал. Карамчыгына туры дигән кисәдә юк. Әйе. Алай юк түгел инде. Шулай да бераз гына тәҗрибә булды инде. Син үзең алыра курыкма. Әйе. Алыра курыкма, син моны хәзер Менә шул кирәк була миңа хәзер. кыйныйсың. Әйе, кыйныйм. Әйе. Татыйбыз менә аны. Әйбәт. Миңа эшә ныграк. Синең соусың ничә? Син беренче соус маринадтан башланышлы бит. Әйе. Менә инде күреп торабыз безнең монда. Әйе. Кыйналды, тәпәләнде. Тапады, әйе. Тападык диләр. Син үзең эшен дәвам ит. Айгөл бу вакытта инде итен тураклап хәзер озынча кисәкләргә инде маринад ясады. Маринад нәрсә анда безнең? Соевый соус. Так, Бер аш кашыгы сыек май, так. бер аш кашыгы бал, Ага. тоз борыш. Булды. Итне шунда тындырабыз шулай бит. Әйе, бер. Инде без күчәбез изләргә, изләрнең эше шулай ук бара. Бу нәрсә? Әйе, бу менә тапалган итне шулай табага зәйтүн Туз майы. салдымы бераз? Туз, бурыч себәбез дә. Әйе. Бераз кыздырып алабыз. Машалла, мин куеп җибәрәм аны. Әйе. Куеп җибәрәм. Үзегезнең шулай менә теге иң фирменный әзерләгән ризык нәрсә ул? Эш-печмак яратабыз. Бөтен гаиләбез эш-печмак ярата, аннары манты. Итле бәрәңгеле инде шунда. Итле, Бар нәрсә итле бәрәңгеле. Я, Айгөл, син дә инде эшеңне башта күреп торасың. Кемдә шуның эше гырли. Син инде салатка күчәсең. Әйдәгез без менә иҗат турында сөйләшик. Икегез дә сез әйткәнсез кайдадыр интервьюда дип әйтик инде. Мәсәлән, син мәктәпкә кергән, чук җырлый башладыңмы? Илзилә гомән 4 яшендә инде туган телне табуреткага басып, яттан җырлый торган булган, баянга кушылмыйча акапельно гына. Нинди җырлый гына мәктәпкә кергәнче, балалар бакчасында димәк җырлагансың син. Нинди җырлар башлар идең? Кемнең җырларын? Ул вакытта бит инде кемнәрнең популяр вакытлары? Физер Муртазин,
Salavat fıtırlanıp çıkan vakitler. Zeynep. Элек төгүт цехы бар иде безнең Байсарда. Байсарда Baysar'ın үстергән. işitkenim var, o tügüt sayıkın işitkenim yok. Тегәләр иде анда. İyi. Мин Artil. әйе. Şunda. Мин шунда әби белән ияреп бара идем. Tak. Abi tügüşe. Әби төгүче түгел. Нәрсәдер тиктерергә барган. Aha, tak. Мин калган ситсаларына сорый дөрим курчакка күлмәк тегәргә. Булай гына бирмиләр бит инде. Шунда җырлата торганнар иде. Jırlasan bir abi zeytin. İyi. Sitsa. Materyal. Ne jırlaydı beni? Кукмара. Şunla. Eğer bir kuşumdasın jıra. Sen bilasın siz sevdik ben aytayım. Kuk mara jırın başkara özde sizmesten bizim tapşırırız değil mi? İstep tamir bulak bir adet kuk maradan. Кукмара, йырагаймасын ара, сагынырсың, саргайырсың, сәфәргә китеп кара. Дип торган. Oo, siz de seferge gidip özel. Şitlerge gidip kara burada. Ya. Seferge gidip kara. Ani için kuk mara. Bayan gildin başıma. Balaşakta. Oktanışta kuk mara. Evet. İlzide. 4 yaş İlzide. Tuğan tel. Ne işin tuğan tel? Kim tuğan telge mehabet uyattı sinde? Bilmem менә нишләптер туган тел белән башлаганмындыр, мин аны үзем дә белмим. Bizimle icad yolumunu 4 yaşta tuğan telden başladım hatırlayayım. Җырларгамы? İyi bir kuplet ona birincisini. И туган тел, и матур тел, әткәмнең кәменең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Ay молодец. Менә шуны бak. Менә шуны төшеп, менеп, сәхнәгә йөгереп, мендем дә нәрсәдер. Konsertinde kullanmasın mısın? Konsertlerde iştirasın demin bilen. Әйе, Konsertlerde tuğan telini jırlagan yok mu? Туган телне әле юк, ләкин Jırlarım da iştirlik değilsin. җитәрлек, ләкин алга таба булыр дип уйлыйм, алар Allah birse. Hındır jırlar yazdırasın. Әйе, әйе. Aydar. Aydar degende. Men bit bilem. Tamış daşın ismi Aydar түгел синең. Әйе, Әхтәм исемле ул. Әхтәм исемле ничек? Әхтәм, бигрәк синең белән рәхәт дигәнрәк шундый. Җырчыларга Айдар. Беләсезме, аны уйлаган идек без. Әхтәм нәрсә Кстати, диген? Әхтәмнең үзенең дә идеясе әле ул. Безнең бергә туган фикер бу. Гомумән егетләргә багышлап җыр яздыру фикере инде. İsimler инде. Әйе. Мин аны шул Әхтәм дип әйткән идем инде теге композитор Айдар Тимербаевка. Һәм Айдар Минхаҗевка сүзләрен яздырдык. 2 айдар булгач ничектер үзеннән үзе Айдар җыры тудан да. Әйе, Әхтәм икенче вакытка калды инде. Шо. Булай үзе каршы килмәде инде. Юк, әлбәттә. Нишләп каршы килсен инде? Анасын Булат турында бер җыр язамы? Булат. Әйдә син бар бугай эшли дим, бар. торган ат. Бәлки булыр. Җитсәң язып бирә ул. Әле без иҗатка әйләнеп кайтырбыз. Бу вакытта без сөйләшкәндә синең белән Айгөлнең инде салаты әзер диярлек. Бу саатка нәрсә генә җитми. Фасольны кыздырып Салырга кирәк. салырга кирәк. Аңламыйча. Аның өчен сиңа без бирәбез таба. Суда Суда кыздырасыңмы? пешереп алырга кирәк. Фасольнымы? Әйе. Идә кыздырып алабыз. Кыздыргач тәмле була бит ул. Шуймы? Әйе, суда ул сусул була, булай. Яна, ничәдә безне кыздырабызмы, пешерәбезме? Пешерәбез. Айгөл. Кукмара табасында кыздырмасак, кукмара кәш түрендә пешерәбез менә монда. Брокколине атабыз. Бу аны бит озак пешермиләр. 5 минут. 5 минут var, шулай бит. Ну, мен сыбахана да карап торам, кадәр син метр 76 бар бит инде. 72. 72 ми? Истермәш. Үкчә кигән икән. Метр 72, ну метр 72, метр 70тән арткан кызларны бездә шундук кадардыр волейболга, баскетболга, команда иттереп ясыйлардыр, мөгаен. Миндә эссез калмагандыр ул әйбер. Уйнадым. Баскетболда, волейболда уйнадым. Футболда уйнадым. Шаңгыда да шудым. Спортсмен кенде. Йөгердем дә. Вау, спартакиадаларда катнашырга иң беренче кем бара? Айгөл. Команда футболга Айгөл. Мин бу. Тегедә кем? Айгөл. Хәзер ничек футбол өчен җан атасыңмы син, Руман? Мин хәзер хоккей карыйм. Неужели Вашингтон Capitals өчен җан атасың? Акбарс. Акбарс, молодец. Овечкин, кайта Акбарска синең өчен Айгөл җан атачак. Алла бирсә. Акбарс уңышлар өчен сөенәсең. Килгән бармы да матчларга? Юк. Иренең исеме Рузель бит әлеме? Әйе. Рузель.
360 шақырым. Атаңыздар бізге бек көп келер, көп келер қараға. Ертіп кел қатыныңны бір тапқыр бағалар біле міне деген ойын болашақ. Алла берсе. Яңа сезонда. Сен сағылын не мұнда? Қойдап шығарады ешмейді башта. Мегзиде, сенің спортта қосаныштарың нешек? Міне сен баршында. Бар, сменка. Футболистка, волейболистка, актерский. Просто красавец. Теге бик узун буйлы булмагач мен баскетболлар белән бик теге алга китә алмадым. Шуңа сиңа нәрсәшәкәр ну туп килергә була инде анда бу кирәк. Йөгерү, чаңгыда узышу, менә анда катнашу. Таудан шу, чана белән шу, менә андый спорт төрләрендә алда әйбәт иде, менә шул төрләрдә. Волейбол, баскетболлар миннән булмады инде. Я. Айгыр монда бик матур, менә күрә аласыз. Кәлимәсен күрсәтик әле шул матур быжралар сездә хәзер вакытта бу быжра күргәч иң беренче ассоциация Олимпиада быжралар көн ишәп җыйлыйсың Айгыр. Суган ашыдым. Розилискә төштек әле. Кызлар шисе калды дидегез. Буш вакытларын чыгыздыралар. Уйныйлар, җырлыйлар, музыкага тартылалармы? Синең җырларыңны башкаралармы? Җырлыйлар. Үтерәләр. Өчесе дә. Теге музыкаль сәләтләре дә яхшы. Бар, ала кызым менә 5 ел укып чыкты инде. Баян дилә түгел? Юк. Баянга түгел. Фортепиано? Вокал. Вокал. Музыка мәктәбенә җөреп? Йолдызлыкларда, аны теге төрле йолдызларда, фестивальләрдә катнашамы? Умырзая ансамблендә йөри. Хәзер инде әзерләйсез олы кызыгызның исеме? Сөмбел. Сөмбелне Татар җыры фестиваленә? Әлбәттә. Башта әнисеннән соңга әлбәттә аңлашыла ки. Ишнап әнә тиң хыял. Иң зур хыял менә бу музыка казанышларында, дип әйтик, музыка өлкәсендә инде ул. Кайда катнашу, кайда танылу дип әйтик. Балалар сәләнкасында катнашасың килә. Иң беренче. Моңа белә җыр әзерләй башлагызмы соң әле? Югары. Әзерләмичә генә килеп җитә бит ул. Аласыз берәр җыр 4 тавышка бүләсез. 5-нчесенә калдырасыз Тормышта яшен сәхнә утыр, минем күз алдына килде. Ул утырып тора, син теге патша ите әзерләнгән, алдында патша ите, каршында патша кызлары биеп йөриләр. Всё, номер әзер. Безнең карагыз әле монда итне театр, яме? Монда сөйләштәрме сөйләшкәндә кызлар ничектер эшләмиләр, әллә каушыйлар шунда. Итне яр яң белән далар. Яисә маринадка керергә тиешме? Юк. Маринадның исе шәп. Хәзер ай. Минем дә төгәлләнеп килә. Моның духовкага кертергә вакыт. Кертергә вакыт җиткән, духовкага без кертәбез. Башка савытта башлай. Бу савыт белән дә ярыймы? Бу савыт белән ярый, безнең монда бит Күкмара савыт менә бу ручкалары алына. Аларны алып та куярга була, тыгып та куярга була дисең. Ниндирәк соус ясарма, силәп кенә үз генә ит өстендә. Монда сыр, сарымсак һәм майонез, шуны өстенә нитәбез. Куябыз инде. Анда ананас калды бит әле. Анда ит, башта кыздырдык, аннан соң ананас, телемнәре куйдык. Аннан соң инде менә шушы массаны салып чыктык. Хәзер инде духовкага куярга була. Кылынып та карагансыз икән инде. Илзидә. Яхшы, бирсен Ходай пешеп чыксын, әле без мичкә азатканчы әлеге итләрне бер вакытта салырбыз дип уйлыйм. Дуслар, безнең инде кызларның итләре әзер диярлек, әзер ул кадәр безнең мичкә китәргә шәп духовкага. Васың чыкмады. Синеке дә әзерме? Әйдә бер вакытта салабыз ике итне. Бер вакытта салсак, пешеп чыгар дип ышанабыз. Бисмилла әйтеп, Илзидә шулай кушкан иде. Менә бит Күкмара табасын чик җайлы, ручкасы монда калды. Табасы китте эчкә. Синең патшаларча итең шулай ук әзер диярлек. Ул монда үзенең согы, сулары, маринадлары белән бик тәмле булып пешәчәк. Алла бирсә гарнирга көтәбезне дүге. Менә бисмилла әйт. Ничә минут кызлар? 40 минут. Идеалда 40 минут, ләкин безнең хәтле вакыт юк. Хәзер якынча бер 15 минут комитлар шып чыгар дип ышанабыз. Хәзергә тәмле керәштә реклама. Дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Һәм сигезгә төшерәм, бездә кунакта бүген җырчы кызлар, йолдызлар Айгөл Мирзанурова һәм Илзидә Гысманова. Аларның әзерләгән итләре хәзерге вакытта духовкада, ягъни мичтә пешәләр, үз вакытларын көтәләр. Без күчәбез салатка күчәр өчен нәрсә эшлибез? Иң беренче
Bunda brokoli һәм дә фасольны Фасолны. тондырабыз. Биш Кайнап торган суга илсидә бу вакытта. Мин татлы борышны турыйм, матур гына итеп. Орысын салатка. Әйе, салатка. Күреп торганда күреп торасыз, помидор да алган, суган да алган, сіздер әзерләр, сіздер хәстәрлиләр. Кызлар, әгәр сезнең клипларыгыз турында сөйләшеп алыйк әле без. Синең беренче клибың сюжетлы клип дип әйтик инде. Күз карашы дип атала. Күз карашы, анда илсидә укытучы, интерфәннән Татар теле һәм әдәбияты. Чөнки ул әле шуңа укыган да бит ул чынлап, бит сиңа алдап төшмәгән анда клипка бер дә. Һәм физкультурник белән бер-берсенә гашык булып, Әйе, аларның мәхәббәте турында. алар мәхәббәте турында. Төшерү идеясы, үзең белгечлек буенча укытучы булганга шулай укытучыларга теләдеңме? Төшерү идеясы оператор Алмаз Нургалиев белән бергә уйлап таптык. Һәм мин үзем эшләгән хәзерге моментта әле мәктәптә дә эшлим әле. Әлегә укытасыңдамы? Укытмыйм, ләкин шул мәктәптә мин китапханәдә дә эшлим. Әлегә инде җитеш алган кадәр. Менә шул мәктәптә үзебезнең укучылар белән клип төшердек. Һәм инде анда безнең төп рольдә Рөстәм Гайзуллин катнашты. Директор премия язып бирдеме соң шуның өчен? Илсидә молодец. Менә безнең мәктәпне күтәрдең, укучылар хезмәтен күтәрдең, менә шуңа безнең министрлыктан менә шуңа фәлән акча. Менә без шуңа грант аттык. Ремонт синең исәптән. Әлбәттә директор инде миңа булышты. Рәхмәт аңа. Рәхмәт әйтәм. Директор янында. Директор абый, рәхмәт. Әйе, абый түгел, Венера Алексеевна миңа хәзердә бик булыша, хәзердә бик иҗатымны ярата. Ул мен булыша, зур рәхмәт аңа. Һәм укучыларыбызга инде, укытучыларыбызга миңа. Булай бәйрәмнәрдә әйтәләрме соң? Әйе, бөтен бәйрәмнәрдә, Артистlar бар, ишетләр бит бар. Җырлап китәсең. Әйе, бөтен бәйрәмнәрдә, концертларда балалар белән дә, булай үзем менә дә катнашып җырлап, катнашып йөрим. Оештырам да, балаларны да өйрәтәбез. Менә шул. Хәзер тагын нинди сюжетлы клип көтәбез синнән? Хәзер инде менә Айдарым бит инде халык арасында таралып килә, яраталар заманча җыр. Менә ул җырга инде Алла бирсә булачактыр дип уйлыйм. Һәм сиңа идеясын да бирәм аны. Идея. Билгеле Айдарларны аласың, мәсәлән, Айдар Галимов, Айдар Файзрахманов, Айдар Тимирбаев, Хаҗев ярар, Габдинов бер 5 Айдар. Әйе. 5 Айдар синең мәхәббәтең өчен. Шунлап та дөрес, кара. Син сәлам бирсең, Айдар синең менә булды бу. Никедә бәлкем кайнарра. Уйлап йөри идем әле, менә идея бирдегез, бу әйбәт булды бу. Баш режиссеры, сценарий авторы Булат Бәйрәмов дип куйсагыз, мин каршы түгел, димме? Айгөл. Синең клибың бик моңсу. Солай. Еларга кирәк. Дустым хыянәте дип атала. Бу мен андый клипларга алынганда курыкмыйсыңмы чынлап та? Кемдер менә җырчылар, ул турда клип түгел җырларга да куркалар. Үз тормышында кабатлана күрмәсен, Аллам сакласын дип беләм. Кемдер артистлар, актерлар мин беләм, андый киноларда төшмиләр хәтта. Ай, клиптәге ышанучан карафатларга су йибәрделәр дип әйтәбез инде. Синең сюжет буенча дуст дип санап йөргән кыз Әйе. Иреңне алып китә. Төп рольдә ирең түгелдер бит анда? Юк, ирем түгел. Актерлар инде димәк. Әйе. Читтән? Читтән, Казаннан. Хәзер инде инде клип хәзерләнәсезме? Уйда бар. Нәрсә дигән? Бәхетле мәхәббәт турында кирәк түгел. Әйе. Семья турында. Эш кыз. Гаилә турында. Ул бит тарихка да кирип кала. Әйе. Хәзер бөтенесе гаиләсен чыгалар, моны читтә калырга кирәк түгел. Бәлки монда Розинда күреп булыр. Бәлкем. Үзенчә дисең нәрсә дисең? Хатын син нәрсә анда? Башкаларны әйтәсең, сәмин. Фотогенич түгелме әллә? Әйткәне юкмы? Күмән иҗатканың карашын чыкмай син җырлавыңа. Идея дип тормайсың. Ай, тагын җырлар айттың миндә, тагын. Юк инде, ул булмаса. Ул менә әле илһам чыганага. Ул киләсе синең клибың инде. Бәхетле мәхәббәт турында булыр дип беләбез. Әйе, Алла бирсә. Индирект тема якын. Мәхәббәт турында. Мәхәббәт һәм Балалар. менә балаларны төшерә хәтләнеп анасының үскәч үзләре рәхмәт итәләр. Әни рәхмәт безне тарихка көтеп калдырын дип. Һәм Розинда әлбәттә. Файдалар булсын. Без халык ярата андыйларны. Без инде бу брокколины алабыз. Безнең бит диге бар, диге пешмәгән. Диге өчен айрым кастрюль. Син моны хәзер ал, без монда урнаштырабыз. Илсидә ни хәл? Әйбәт кенә бара. Инде төгәлләп киләбез салатны. Илсидә нәрсә бар, өстәлнән нәрсә битсендә тутырды. Әйе, беренче борыч салдым турап.
Андан соң консервланган кукурузын салдық. Андан соң турап салдық помидор. Андан соң ақырда салдық пішкен көкейні. Хәзер инде майонез салып бұлғатып. Атырып яшешелер белән бизисегенә калды. Эше бетте китте, вәссәлам дитәк. Без шул кастрюль урына куйык монда. Дигәнеке хәзер. Диген кешә торсын. Диген безнең гарнирга. Әгәр кирәк булса икегезгә дә. Шунда пешерәбез аны. Аерма юк. Так. Балаларың изләбез инде беләбез синең. Югары укытында укылар, карап тормагыз сәйе. Нашундай 30 яшендә олы балалары бар инде. Дип әйтик. Мин тормышка бик иртә чыктым. Шуңа балаларым да инде Үзем хәтле. Үзем хәтле, зурлак та. Хәтта үземнән зурракларда. Кайда укыйлар инде өлкәдә? Минем улым инде укып бетерде. Казан Дәүләт университетын физика факультетін бетерде. Қызым эшкә урнашты, Аллага шөкер. Қызым кооперация институтында укый. Укый. Укый әле. Укый, яхшы студент. Музыкага тартылышлары. Малайым, улым бик матур, көчле тавышлы, бик матур җырлый, ләкин әле сәхнәгә тартылмый. Минем шикелле соңрак өлгерсә генә инде. Шуңа күрә вокалда да йөрде инде, музыка мәктәбендә дә. Гомумән мин аларны кичкенәдән үзем теге җырлатып, үзем артист булмасам, балаларым булыр дип шулай өметләнеп йөрттем. 4 яшьләреннән җырлап йөрделәр, конкурсларда катнаштылар. Ләкин менә үсә инде малай. Кирәк икән шул менә әти, әни кешегә үзенең теге бала, үзенең хыялын балаларда үсеп тору теләсәр теләмәсәрдән да чыгару, нитү шул мин кирәк түгел, теге көчләп сәләте булса гына. Менә улымның сәләте бар, аның да. Юк, без бер кызык әйбер әйтәм безгә. Хәзер инде исемләп әйтеп тормасам да, килде шулай ук. Бер актер, театр актеры, малай бик оста баянчы, әллә нинди фестивальләрдә, халыкара фестивальләргә барып, анда беренче урыннар алып кайткан, гран-прилар алып кайткан, моның өчен махсус музыка мәктәбендә укыганда баян да алып биргәннәр, кыйммәтле баян, шәп бер баян. Шалт, бу музыка мәктәбен укып та бетергән. Мәгез сезгә сезнең баяныгыз, менә сезгә дипломыгыз, музыка турында, мин оста баянчы. Булды укыттыгызмы, сезгә кирәк иде мин укыту. Менә, рәхмәт. Хәзер инде ярый, мин үз эшем белән шөгыльләнәм дип. Шулай иҗатка, музыкага куйган үзегез аңлыйсыз нәрсә. Зур эндәү билгесе. Шулай да булырга мөмкин шул менә. Мин шуңа әйтүем генә, Айгөл, нәрсәләр турадың син монда әйтмәгән дә син безгә. Тамашачылар бәлкем караныр, нәрсәдер турады, нәрсәдер әзерләде дип. Сарымсак турадым. Хәзер сарымсак менә түгел бит әле монда. Сарымсак белән брокколины чак кына майда кыздырып алабыз. Менә монысы нәрсә? Монысы имбир. Шундый шәп. Сарымсактан көчлерәк. Соуска кирәк. Имбирне соуска саласыңмы әллә бу? Мисыр. Беләсең мисал итәм, имбир. Шәп. Бик сыйфатлы булган. Сарымсакка караганда азрак сал, яме? Ярар. Сөйләштек? Ярар. О синең соус ит өчен шулаймы? Әйе. Салкын нәрсә шисеп алды монда? Фасоль саласы калды. Буларны? Әйе. Нәрсә магадасың, май беләнме? Май белән. Майонез беләнме? Юк, май белән. Сезнең аерылып тора бүгін рецептларыгыз, мен ашын сорышы бик нык аерыла. Икегезгә дә инде исегезгә төшерәм, безнең белгечебез билге куячак, аерачак. Кайсыгыз нык сыйфатлырак, кайсыгызны нәрсәдер җитми, җитсә, нәрсә җитә, һәм башкалар, шуңа тагын инде безнең финал әлешенә калып бара. Әлбәттә гарнирыбыз булачак. Балаларга килгәндә. Кенә балалар ничек? Шулай җырлау дидең, музыка мәктәбенә бирәчәксеңме? Һөнәр сөйләгәндә инде этәргеч ясаячаксыңмы? Гомумән эш кыз тәрбияләү ничек ул? Олы кызымны үзем бирдем җырга. Үзем теләп бирдем. Музыка мәктәбенә. Әйе, музыка. Уртанчы кыз ярар. Уртанчы кыз үзе җырлый инде. Кечесе 3 яшь. Кечесе дә җырлый. Ул Габделфат Сафинның Уфалла арбасы дигән җырын ярата. Бу 3 яшьлек баламы? Ярата. Башта Габделфат Сафинның клибын карап елады. Бу 3 яшьлек бала турында сүз барабыз. Әйе. Соңыннан үзе җырлый башлады шул җырны. Шаккат эшләрсең. Идәннән носкиңа алып куй әле кызым дисәң дә, Уфалла арбасы дип китеп бара инде. Җырлый. Яхшы, син инде җырны җырлап йөри. Соңгы вакытта. Алты балалар яраталар бит инде синең җырлар. Әйе, дустым хыянәтенә кушылыштырадыр инде. Һаман шул дустым хыянәтенә кайтып калабыз,
Ay. Ya bitemezler kızlar. Mening bitta deyarga bo'lar, mana Bizigina qoldi. bizigina qola. Bizning Mana shu eshik shiga. İyi. Umidlanarsiz, temli bo'lib pishir deb olaversa. Haydi biz ijodiy planlar turuna siyashib olayım sizning kelajakka. Narsalar qilmoq qilaysiz? O'xshash salodan qola. Yaqin kelajakda. Yaqin kelajakda yangi jurlar yozib beraman. Albom edi hozir. Iya. Bu albom bitindi baribir. Shuni bo'laradi, ish vizit karta chiqsa shular bek. Iya. Алтаныш Qozon arasında jirganda xokkeyga kelganda masalan, g'ayt to'xtatsa. Disk. Min. Ayyo. Umuman tarix uchun, istalik uchun. Kliplar, Iya. konsertlar, kimning konsertlarida qatnashasan? Yelkanikida qatnashdim. Tak. Gastrollar oshib bitganda bolalarni kim qarab qolar? Tak. O, Rozil degan jigitmi? Rozilda qarab qola, o'zlarida qola. Qizlar o'zining bitdi sinema hozir. Shef. Sizda Ilzida xonim Mening bek zo'r planlar, menda konsert programmasini mana ssenariy bo'yicha hozirlanamiz. Qozonda. Qozonda da bo'lajak, rayonlarda da bo'lajak. Men bitini bu yil mana Shirqanchiga oldim, avullarda konsert bilan chiqdim, o'zimning turkumim bilan. Sholluda, Yoshsholluda, Sarasabdagi konsertlar zalida birinchi konsertimni qo'ydim. Zo'r zalda, iyi. Ham endi tirishib hozirlanam shu sezonga. Kızlar. Sertik aytam, rizq hazır ikingizniki de. Dostlar, mana biz Aygilning brokkolilarini tezgina qizdirib olamiz. Men haliga anlamam, nima ishini ekan, lekin qiziq. Intriga bor. Bizning endi suv qaynab chiqdi ham digini solamiz. Bu garnir uchun. Ilzida Simitning konsertlarida kim olib boruvchi? Simit o'zingda usta tugilmasin. Bayramlarda olib borasan, sen ishtirasingda. Ayy, bayramlarda olib boramiz. Kerak olib borishi. Olib boruvchi kerak endi u baribir tegi xotin-qiz bo'lg'ach, xotin-qiz jirchi bo'lg'ach, anda kiyimlar alishtirganda bit endi. Kiyim alishtirganda biyushi biysin. Ayy, olg'a tava bo'lashaq bu ideya тоже bo'ladi. Hozirga hali mening mana bu yangi sezonda olaversa jirchi yigit, talantli yigit ishlayminda, Minziyar Shaymardanov degan. U olib taborashaq, bizning shu teatral tomosha bo'lashaq, bek ko'ngilli ssenariysi. Butun sirlarni ochmaymiz. Mana ulamda endi shu qatnashashaq, olib boruvchi rolida da endi. Ham o'zimda qatnashashaq mana endi bizning anda shu rollarda. Komandangizdan necha kishi sizning? Komandada 5-6 kishi. Bayanchi, klavishnik, biyushi yigitimiz bor bizning, yilonlar bilan eksklyuziv nomerlar ko'rsata turgan yigit. Ay. Sizlardan endi mening sening konsertimga borasiz kela boshladi, bilasizmi? Ayy, bek ko'ngilli bo'lashaq. Chaqirasin bizni, yami biz? Alloh bilsa. Sizlar biz konsertni anlasin, Aygul o'z konsertini qo'yadi. Bizni chaqirar. Ayy. Do'stlar, shuning bilan bizning endi ishimiz bitdi deyarlik. Tamom. Bunday hozir degustatsiyasini qoldi, tegitlarini olib salatlarga da angarchi bizning buni yordam etgan, bugun pishirga qizdirga yordam etgan topshirig'imizning general sponsorina rahmatlarimizni bildirib Ko'kmara Metal savdo zavodi Oshiq aksionerlik jamiyati bizning topshirig'imizning general sponsori. Ko'kmara savdo markasi vaqt bilan sinalgan savdo Germaniya texnologiyasi bo'yicha Rossiyada yetishtiriladi. O'ng'aylovchanligi zamonaviy savdo siz hatto internet gibi tashqada olirga mumkinsiz. Ham hali ustib aytdim, ko'pdan tugul Qozonimizda Ko'kmaraning firmenniy kibiti ochildi. Pavlyukin urami 114-adres bo'yicha kela olasiz. Ham joningizga tilagan tobalarni saylab uyingizga tiyab olib qaytib keta olasiz. Bek zo'r rahmat sponsorimizga. Degustatsiya sarvog'at kelib jetdi ham bu ishni bek ista boshqarar uchun bizning topshirig'imizda yanadan Marokko restorani shef-poveri Gimayev Ilnur paydo bo'ldi. Ilnur salom. Esan bo'ladi. Tak, qizlar hozirladilar. Bugun aytib qo'yam, bizning qizlar hozirladi bugun. Doktorasinglar endi yigitlar buni xatlov ketizib qo'ya olmaslar edi deb. Bu sen albatta qo'ygan shitga to'yplash. Ya. Mana sening firmenniy qoshiqlaring, shanishkalaring. G'alati sen boshladinglar salatlardan. Hozir salatdan boshlaymiz. Bu yağ salati ham bu yağ salati. İsimlerini çıksın ayta olsun. İsimleri mi? İsimleri kızık salat mınsam diyetik salat. Evet. Qaysidan boshlaymiz? Kızık salatdan boshlaydi. Haydi kızık salat. Bu mınsam mayonezli mınsam oylı indi. Pomidorun jöllemegenlerden indi. Pomidor da ilden kelgan. O'zi bilan bir qopshik pomidor olib kelganda qo'ydim bunda. Yo, sada rahmatlanib.
Мұнысын башлап алып қарайым, анары айтырмын. Яра. Ярар ма? Шо ярай ма? Яра, жіті ярайды. Илнұр, сиған ішкерсен. Мұнда салатында тұрышты, қыздырып та нәселердір салды, пішіріп та салды, пішірмеше де салды. Мұнсы диетик. Мұнысы диет. А мұнсы күзгі салат. Мұнысы күзгі салат. Күзге. Мұнда ит деген нәрсе жоқ мұнда. Ит енді. Үзіңлап келер керек. Ит айырым. Нәрсе деп айтмекші боламын. Айтасың, шunu айтасың енді. Нешік деп айтмекші Башта боламын. әзір. Бұл салат майонез біле заправлять еткен, мұнысы май біле О, еткен. мен өзімді білем. Қазір мұнысында йумырқа бар, Әйе. кукуруз. Мұнда да бар ол көкөріс. Мхм. Сен десе бар екен айтма, сен қайсысын десе жетмей. Бірсін айтайын ма? Айт. Икісі шомай. Нишлеп? Білмеймін, нешіктір міне Нешіктір нәсе, ей? тәмі Ятып бітмей ме? көңілі ятып өтмей. Нәрсесі артық, көке артық ма, йымырқасы ма, кукурузы ма, помидоры көп болған, помидор көп дейдің енді. Помидоры көп болған. Қызларға әләге мен айтқан, мен қыздарға айтқан ем. Әзгін тұзы жетелмей. Тұзы жетелмей. Қыздар айтқан, біздің мұнда шынды эксперт керек. Жасағыздар. А мұнсы? Мұнысында тұзы жетелмей. Ну, тұзы жетелмей, ол бик нашар түгел әлі. Бик нашар түгел енді, әгер де енді бұл столовый яки ресторан болса, үстелде тұз бар, әрбір кіші өзіне үстеп салалар. Әйе, енді шын айтам. Шуңа көре енді бұл салат бірінші орын береміз, мұнысына екінші орын береміз. Яқшы. Иә, мен де қорқам сен итті тақдим еттерге. Мұнысы екінші ризық қаттын алу дейме? Бұл ризықның есімені айта баласың ма? Қызық келдер мұнсы ма? Ананас астындағы ит. Мен қара, қадайсың алай ме қазір? Еттің ме сені? Жоқ енді, өзім тұршып барым. Ананасы білем бірге кесі бал? Ананасы біле бірге. Мұнда үстіне сырда салды, сырлы, шындай бір масса ясап, сырлы, майонезлы. Көбірек бұлдары бұл. Башта итін қиынады деп еттеген ерзаны. Қиынады? Шөкіш білем ме? Шөкіш білем. Әйбет қиынады мұсың? Әйбет қиынады. Тұрышты. Пішмәген деп еттер әлі тағын. Уақытлары шеклері әкейді, білесің? Ну, солай да яра. Иті пішкен, тұзы бар. Я Алла. Аннасы өзіне көре бір сусыл беріп тұра. Ләкин иті кебе біткен. Сүткенірек болған. Зағырақ болған ба? Зағырақ тұрған. Әзгінен зағырақ. Әзгінен тұрған. Түбіне мұндай әйбірін әзілегенде шүткінен шұлпа солары керек. Шоң көре. Майы бар еді енді аның? Майы бар, но май ол шұлпа. Әрбір нәрсе өз орнында. Міне шұл. Ярар, амансы енді кесесі жоқ. Мұны бар тесілген, бұл... Мұнысының есімін шықсын. Мұнысының есімі ит, патшаларша ит. Патшалар аштыраңына ит. Бұнға айырым уксусларын, соуслар ясады, башта маринатлады. Маринатлағаннан соң ясады, потом айырым бір соус тауын ясады, итке саларға. Қыланды енді мұнда, қыланды. Мұнсы деге? Деген енді. Сен Қытайда бармаған ең маринға ашып қайтмадың мұнда? Иә. Сен иті тұрында еді, ең мұхиме ит нешік пішкен мұнда, ит. Брокколini қыздырып салды. Брокколini да қойып қарайым не? Eydi. Барса да бірге енді қойып қарар үшін. Илнұр. Иті пішкен. Әйбәт. Маринатлаған екенін білініп тұра. Иә. Орысша еткенде специяларын да жәлемегенде. Жәлемеді, жоқ. Шойла қатып кеткен. Біраз ғана. Бәлкім пішіп ішмегендер ме? Жоқ, пішіп жеткен, қатып кеткен. Оланы фольга ішінде пішірден қотқан екен, шынысы ғажап, біраз ғана бема. Но, мен нәрсе айтмақшы боламын, мұндай итіне... Тақдим, кеңештерін айтын сен? Өзеншілікті бір түрлі сиырның ерінен ғана жасап бола. Ол вырезка деп аталады, но бұл вырезка түгіл. Әлі сәр білесің сен, Но мен беті шек повар. О, аңлашыла ке, Илнұр. Өзімнің бәйін айтырай керек неме қазір? Айда. Ризықлар бүгінгі күнде түрлі-түрлі, өзеншіліклі нәрсе деп айтмақшы боламын. Бұл ит қыздырылған, тәмі яқшы, но үшін кешуткені кеуіп кеткен. Әгер де тіге итіне өз үлішінен ясалған болса, бұл ризық үстенірек болар. Шынки итіне бұтен жерде алып келмеділерінде, біз берген иттен шығылды. Шуңа көре бұл ризыққа бірінші орын берем, бұнысына екінші. Общий olғанда енді тегізлік безлігі қолғанда мен бұл, наверное, нишия қойырайын. Бүгін? Әйе. Сенен де нишия бола мұны? Но, нишия дәсің енді. Мұнда салат жеңді, мұнда екінші ризық жеңді. Шуған көре алыш беріш бергенде нишия болайын. Рахмет. Бик сирек болса да бізде
Ничияда була икән бүген шундый очрак. Илнур, бик зур рәхмәт сиңа. Кабатлап әйтәм, безнең белән бүген белгеч, итнең кай җиреннән алганнарын бөтен нәрсә ничкәлекләрен белә торган егетебез Марокко рестораны шеф-повары Илнур Гимаев иде. Бик зур рәхмәт Илнур. Тагын бер Сау булыгыз. кил яме, чакырып китеп калабыз. Ярар. Шулай пешкәләгәндә килгәләп киткәләп җир. Ярар. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Кызларны чакырабыз. Кызлар, менә инде эксперт белгеч китте. Аның сүзләрен хәзер иң авыры миңа төшә ирештергә. Ай эләкте сезнең салатларыгыз, кызлар. Калып карады да башта син икән. Бер сүз дә әйтмәде. Калып карады син икән. Бер сүз дә әйтмәдем, ничек? Шундый әйтәм, әйт. Ошамады икесе дә ди. Йөрәгем төшеп китте инде. Монда аңлаганда помидор тутырган ди нәрсәдер, ләнсә ди шулай, ләкин кайфын әргә төшәргә кирәк түгел. Иртәрәк. Синекенә бераз туз җитмәде. Аңлатса диетикте туз җитмәй, әгәр дә ресторанда бирелсә ди бу салат, туз салып ашасалар, шулай да беренче урын өстенлек китте бу якка. Айылда китте салат буенча, ләкин сүзе шул иде. Салатлар буенча. Юк, ошамадан читтер. Күңелемә ятып бетмәде дигән булды. Икеләр китереп куйдым. Ну, ират кеше ит ярата инде. Шеф-повар шулай юк. Ит кәч бераз гына йөзләре елмаеп китте. Инде нәрсә дип әйтик. Елмая төште итне, капты. Бераз кибибрәк киткән ди. Мондый вакытта менә моны әзерләгәндә бер юкмы ди. Шул нимәтә майда әзерләде бит моны. Шулпада булса, тагы да булар иде. Ите пешкән барса пешкән шадаңа. Ләкин шулпада пешергән булса ди, тагы да шәбрәк була ди. Синең дә, синеке ит пешеп чыккан. Капкарада гарнирларына барсында шатты. Соуслар маринатланганы да шок сизелә, ләкин итне сайлаганда да инде монда син гаепле түгел. Ит сайлаганда аерым бер сыйрының бер өлеше була ди шундый менә. Вырезка дип әйт. Ну аны шуны сөйләргә кирәк. Ул вакытта тагы да йомшаграк булыр, кибибрәк киткән дигән булды инде. Шулай ук. Шуңа күрә кызлар, ничия икегезнекендә тәмле дип әйтте ул. Ләкин җитеге бераз җитешсезрәк якларын аңлатты, анысы синдә эшләргә була. Бүләкләр безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән икегезгә дә. Айгөл, сиңа алган шакларны кайтып китәсең, Илзидә, сиңа. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт үзегезгә, кызлар, килгәнегез өчен, менә тәмле ризыклар әзерләп күрсәткәнегез өчен. Кемнәр инде өлгермәгән әлеге яхшы, тәмле ризыкларны күреп калырга, аларның рецептын, аларны сез укый алачаксыз Ирек мәйданы газетасыннан. Я кызлар, теләкләрегез TMTV каналына тәмле көрәшкә, гаргалларның көтәбез. Тагы да зур уңышлар сезгә. Безне чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм үзебезнең җырларны сезнең каналда күрсәтерсез дип уйлыйбыз. Ешрак күрсәтерсез дип әйтәләр. Я Айгөл, менә сиңа кар яктанышлар, Кари Татарстан, Башкортстан, бөтен дөнья. Сезнең коллективка зур уңышлар. Рәхмәт. Сәлам актанышка. Сәлам. Безне җырларга чакырган магыз. Hiç şüphesiz. Бик рәхмәт кызлар, хәерле юллар. Тагын килерсез дип ышанып калабыз. Күрешербез TMTV каналында. Шуның белән бүгенгә тәмле көрәш тапшыруы тәмам. Барзана зур рәхмәт. Очрашырбыз тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәш тапшыруын TMTV каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.